Театр сәнгате бик зур югалтуга дучар булды. 13 март көне каты авырдан соң 84 нче яшендә Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының халык артисткасы, Татарстан Республикасы Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларыннан берсе Наҗибә Гыймай кызы Ихсанова вафат булды. Нәҗибә апа истәлегенә багышланган матәм митингын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Безнең Камал театры һәрвакытта да халкыбыз белән тулы, аншлаг. Халык үзенең рәхмәтен алкышлар аша һәрбер спектакльдә һәрбер артистка рәхмәтен белдерә ала. Ләкин инде менә шулар арасында бүгенге көннән сәхнәгә Нәҗибә апаның чыкмавы безнең өчен бу зур яра да һәм зур югалту да. Ләкин аның эшен алга алып барыр өчен бүген лаеклы буынларыбыз бар, артистларыбыз бар, җитәкчеләребез бар. Һәм менә бүген әйтәсе килә инде хактан да барыбыз исеменнән дә Наҗия апага зур рәхмәтләрне белдереп, яшьләргә өмет баглап әйтәсе килә. Каберләрегез нурлы, киң булсын, урыныгыз оҗмахта булсын. Сез безнең йөрәктә мәңгегә калырсыз. Нәҗибә апабыз бөек артисткаларыбызның берсе. Без балачактан ук инде ул уйнаган рольләргә сокланып, карап үстек. Безне тәрбияләгән кешеләрнең берсе Нәҗибә ападыр. Чөнки ул үзенең иҗаты белән безне тәрбияләде. Ул Әнияр һәм Бәбиләрдәге рольләре, Әлдермештә Әлмәндәрдәге һәм башка бик күп, бик күп рольләре аның инде гомердә дә күңелдән чыга торган түгел. Андый бөек артисткалар күп булмый. Һәм без аның белән бер чорга туры килеп, аны үзебез, үз күзләребез белән сәхнәдән күрүебезгә бәхетле кешеләр дип саныйм мин. Урыны оҗмахта булсын. Нәҗибә апа минем фильмнарымда шактый төшкән актриса. Иң кызыгы шул, ул бик теләп эшли иде. Һәрбер эшен, әйеме, җиренә җиткезеп, шатланып алына иде һәрбер эшкә. Менә әле дә әйтеп киттеләр, бик бирелеп, үзенең бөтен көчен сарыф итеп рольгә алынып һәм менә дигән итеп эшләп чыга. Аның якты истәлеге безнең күңелләрдә һәрвакыт калыр. Мин аны бик сагынып искә алам. Әле менә авырган вакытларда да шактый үзара сөйләшкәндә дә, эй, Нәҗип апа бигрәк талантлы артистка иде, кеше буларак та саф күңелле, чиста кеше. Шулай булып безнең исләребездә калыр дип уйлыйм. Татар мәдәнияте бүген зур югалту кичерә. Бөек актрисабызны мәңгелеккә бакый дөньяга озатабыз. Менә шундый шәхесләр була, шундый артистлар сәхнәгә килеп чыга, үзе белән бөтен сәхнәне тутыра, сәхнәгә нур тула. Тукай язган бит Гыйззәтуллина Волжский турында. Менә шундый сөекле артисткабыз иде ул Нәҗибә апа. Аның турында, әлбәттә, әле күп сөйләнер, ул тудырган образларны тикшереп, белгечләр күп мәкаләләр язар. Ә без бүген үзебезнең дустыбызны, фикердәшебезне озатабыз. Ул, әлбәттә, бөек артистка булуы өстенә безнең бөек язучының хатыны, җәмәгате дә иде. Алар бер-берсен бик яратышып яшәделәр. Әлбәттә, икесе дә чын татар баласы буларак ул мәхәббәтне бик теге кеше күзенә чыгармаска тырышты, ләкин ул алар икәү янәшә баскач нык сизелеп тора иде. Инде бакый дөньяда алар, әлбәттә, кавышырлар. Бик талантлы шәхес безнең арадан китте. Театрның 100 елдан артык булган тарихында мондый ут артистка икәү генә дип саныйм. Берсе аның Фатима Ильская, икенчесе Нәҗибә Ихсанова. Андагы гайрәт, андагы куә, андагы сатирик рольләр, андагы лирик рольләр, мәхәббәт гүзәлләрен уйнап, җырлы, биюле рольләрне уйнап башлаган кеше ул Академия театрында Аяз Гыйләҗевнең көзге ачы Җилләрдә дигән драмасында. Менә нинди диапазонлы бер артистка иде ул. Нәҗибә ул алыштыргысыз артист иде, алыштыргысыз шәхес иде. Аларда көчле халыкчанлык иде һәм шул ук вакытта да миллилек бик көчле иде. Мин аңа гел соклана идем. Без аның белән бик күп аралаша идек, без аның белән бергә уйный идек, бер бүлмәдә бергә грим сала идек. Шуңа күрә гел без бер-беребезнең тормышы белән гел фикер фикер йөртә идек, гел ул кызыксына иде минем тормышы белән, мин аның тормышы белән. Ул миңа бик күп киңәшләр бирә иде, ул миңа бик күп көч бирә иде яшәргә. Чөнки ул бик көчле рухлы кеше кеше иде. Аңа сокланмаска мөмкин түгел иде. Әлбәттә, инде аларның Туфан белән бергәләп яшәүләре дә бик сокландырадыр. Чөнки алар бер-берсен баетып, бер-берсен тулыландырып яшиләр иде. Аларга сокланырга гына буладыр. Нәҗибә гел әйтәдер, менә Туфан нәрсә әйтер инде. Туфан килсә, мин дә килермен. Туфан бармаса, мин дә бармам. Туфан, Туфан, Туфан дип гел шулай әйтеп торадыр. Нәҗибә бәхетле актриса булды. Бердән аның ире халкыбызның кадерле бик драматургы Туфан Миннуллинның әсәрләре Академия театрында шундый зур уңыш белән барды. Менә шул спектакльләрдә Нәҗибә иң төп рольләрне уйнады. Һәм спектакльләрнең шулай зур уңыш белән баруында Нәҗибәнең хезмәте искиткеч зур булды. Олы бер чор әкрен генә китеп бара. Өлкән менә шәхесләр, олы сүз белән әйткәндә, татарның уллары, кызлары менә сәнгать өлкәсендә дә инде, башка өлкәләрдә дә бер чор менә олыгаеп китеп бара. Менә аларны кемнәр ничек алыштырыр, киләчәк ничек булыр. Менә шуның турында уйландыра. Әлбәттә, менә зур артистлар китеп бара. Аннан соң менә кәмит уйнаучылар кала дип тә әйтәләр. Хәзер ничектер без тормыш вакланамы, кеше вакланамы, без әкрен генә вакланабыз. Менә бу буын, менә әле генә хәзер менә бу Нәҗибә апалар буыннары, буыннары, Рәүл абый Шәрәфиевлар, Әзгар абыйлар, Туфан абыйлар буыннары. Алар милләт уллары, милләт кызлары. Алар шул халкы өчен, теле өчен, сәнгать өчен йөрәкләре белән җанып йөргән кешеләр. Менә без алардан калган буын, бездән менә әзрәк яшьрәк буын. Без аларның юлларын, аларның уйларын, аларның фикерләрен, аларның максатларын тормышка ашыра алырбыз микән? Аларның дәвамчылары булырбыз микән? Була алырбыз микән? Менә шул турында да уйлата, әлбәттә. Әй, менә хәзерге заманда милләтнең аның киләчәге турында уйландыра, тел турында, аннан соң халык турында, сәнгать турында уйландыра. Ни өчен дигәндә, барыбер без без инде шул татар халкы. Татар халкы бит ул бөек халык. Аны без аны кычкырып әйтмәсәк тә, һәр татар үзенең эчендә сөя, ул һәр вакытта сәнгатькә, һәр вакытта ул зыялы булган, һәр вакытта белемгә ашкынган. Кайда гына барсаң да, кайда гына күрсәң дә, татарларга хөрмәт бар. Шуңа күрә менә шул хөрмәтне саклап каласы иде. Безгә башка милләтләр ничектер кырын карамасыннар иде. Безгә соклансыннар иде, безгә тартылсыннар иде. Менә шул турыда уйландыра менә бүгенге көндә. Бүген безнең халкыбыз өчен, милләтебез өчен шул хәтле зур югалту. Нәҗибә, без бит Нәҗибә апаның һәрбер роленә сокланып, аның менә яшәешнең үзе иде бит ул. Менә Нәҗибә ханым, Нәҗибә ханым, менә ул безнең татар халкының ничек итеп яшәве турында һәммәсен дә, менә һәммәсен менгезеп, татар хатын-кызы нинди булырга тиеш, менә шуны сәхнәгә алып менде. Без шуның үрнәгендә тәрбияләнеп, минем балаларым, оныкларым тәрбияләнеп шулай үсте. Аллаһу әкбәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Инна лилляхи ва инна илейхи раҗиун. Әй Раббым, Нәҗибә ханымның рухына укылган Коръән аятларыбызны, укылган җеназа гыйбадәтләрен киң рәхмәтең белән кабул әйләп, Нәҗибә ханымның рухына ирештереп, рухын шат кылып, авыр туфрагын җиңел кылып, тар каберен киң кылсаң иде.